MTV. Кеше бақшасы матур deyip Öz бақшаңа таш атыма Якыннарым арасында Ышанычлы югалтыма Шит бақшаның шит жемеше Татлы түгел ащы ул Йөрәгең үзе сайлаган Яр белән бәхетле бул Кеше бақшасына керіп Шит жемешкә кагылма Ятлар тормышына кереп Сагыш булып ягылма Шит бақшаның шит жемеше Татлы түгел ащы ул Йөрәгең үзе сайлаган Яр белән бәхетле бул Шит бақшаның шит жемеше Татлы түгел ащы ул Йөрәгең үзе сайлаган Яр белән бәхетле бул Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алынасыңмы? Алынам. Мин бит сине яратам. Шуны белтик җиде ятлар Ул бит синеке түгел Кайгы хәсрәткә салырда Ут итәр җаныңны гел Шит бақшаның шит жемеше Татлы түгел ащы ул Йөрәгең үзе сайлаган Яр белән бәхетле бул Шит бақшаның шит жемеше Татлы түгел ащы ул Йөрәгең үзе сайлаган Яр белән бәхетле бул Йөрәгең үзе сайлаган Яр белән бәхетле бул Яр белән бәхетле бул Булган хаталарым өчен гафу итегез мине.